Тапшыруыбызның алдагы бәйрәм иртәсен без Вязовыгай авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Абдразакова Рәхимә Рәис кызына багышлыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек гүзәл юбилей тантанасын каршылый. Шушы гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Рафат Абдулхалимович котлый. Әлеге теләкләргә шулай ук Газиз әнисе Роза Ибрагимовна, әтисе Рәис Хиалиевич та бик теләп кушылалар. 60 ел элек дөньяга минем якын кешем, сөекле хатыным туган. Башлап мәктәпне бары бишле билгеләренә генә тәмамлап, 1975 елны Мәләкәс шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумына укырга керә. Кулына дипломын алгач, яңадан туган авылына кайта һәм шунда ул үз хезмәт юлын башлап җибәрә. 1979 елны мин аның үземнең гомерлек ярым итеп матур гаилә кырдык. Мәхәббәттә һәм татулыкта балалар үстердек. Кадерле, яраткан, сөекле хатыным. Гомерләрнең байтак өлешен без икәү бергә атлыйбыз. Хатын белән ир генә түгел, әллә ничек якын кешеләр булдык бер-беребезгә. Гүзәл шәшкәләребез дөньяга тугач мин бәхетле булдым. Балаларымны Ходаем бүләге дип саныйм мин. Шундый олы мәхәббәттә янган кешеләргә генә безнекеләр сыман матур балалар бирелә торгандыр югарыда. Узган еллар эчендә без байтак авырлыкларны бергә җиңеп чыгып, һаман алга карап, уфтанмый яшәп киләбез. Бүгенге матур юбилееңдә теләкләрдән дә беренчерәк рәхмәтләремне укып, яратам дип исеңә төшерәм. Ничә яшең генә тулса да, син иң зәвыклы мәрҗән сыман, һаман шундый ук матур һәм яшь булып каласың. Өеңдә дә, гаиләңдә дә, эшеңдә дә син өлгереп, үзеңнең булдыклы, уңган хатын икәнеңне күрсәттең. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. Ике балабызны да үстереп гомер уртасына җиткәнбез. Шабып йөри татлы оныкалар, әби, бабай диеп эндәшә. Шулай әле әкрен генә безне картлык килә алыга бит дәшә. Күзләреңә һаман сөеп карыйм, җитмәс яратырга бер гомер. Синең хакта гына уйлый һаман, синең өчен яна бу күңел. 60 яшең ишек шакып килде, күрекмичә аны керт ачып. Рәхәт картлыклардан оят торулары бары тик качып. Котлы булсын матур юбилеең, сиңа булды шушы теләгем. Син бит минем, күктән иңдерелгән иң кадерле, затлы бүләгем. Бар кешене дә сүзсез аңлый торган киң күңелле, олы йөрәкле балабызны туган көне белән котлап, яратуыбыз турында әйтәсебез килә. Без бу дөньяда үзебезне иң бәхетле кеше итеп сизәбез, чөнки Алла безгә Рәхимәбезне бүләк иткән. Ул үзен үзе кызганмыйча ярдәмгә ашкынып торучы балабыз. Көн саен хәлебезне белмичә калмый. Балакаебыз безнең бик уңган, тырыш, тәмле итеп ашлар пешерә. Гаиләсендә тугрылыклы хатын, балалары өчен газиз ана, безнең өчен иң кадерле якыныбыз, газиз балабыз булып тора. Яратканыбыз, без сине ихластан юбилеең белән котлыйбыз. Озын-озак бәхетле гомерләр телибез. Балаларыгызның бәхетенә куанып, бар куйган максатларыңа ирешегез. Без бит сине бик тә яратабыз, сокланабыз, күзләр тимәсен. Кайгы хәсрәт, шир сырхаулар бер дә сезнең яныгызда йөрмәсен. Ак бабай һәм ак әбиләр булып, яссын оныкчалар сөяргә. Балам баласының балалары балдан татлы икән дияргә. Хөрмәтле Рәхимә Рәисовна, бар изге теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылабыз һәм махсус сезгә дип җыр бүләк итәбез. Şərişin sulışını da sin bit ürüşü. Söyülərinin şanlarına sin bit bir üşü. Yüreğiminin yar
Яши арта минем сиңа хисләрем. Минем өчен терәгем син, тормыш җилкәнем. Йөрәгемнең ярты җаным, яртысы синдән. Җан җылысы күңелеңнең, беләмен миндән. Кулларыңны бир кулыма, бергә гомергә. Тормышларның барма юлын, үтик без бергә. Таныштырды, кавыштырды безне мәхәббәт. Яннарымда булган өчен сиңа мең рәхмәт. Йөрәгемнең ярты җаным, яртысы синдән. Җан җылысы күңелеңнең, беләмен миндән. Кулларыңны бир кулыма, бергә гомергә. Тормышларның барма юлын, үтик без бергә. Кулларыңны бир кулыма, бергә гомергә. Тормышларның барма юлын, үтик без бергә. Тормышларның барма юлын, үтик без бергә. Рәхимә Рәис кызы Абдразакованы 60 яшьлек матур юбилее белән чын күңелдән улы Илдар, килене Наилә, оныгы Азалия, кодагысы Наҗия дә котлап, безнең тапшыру аркылы иң якты теләкләрен җиткерергә булдылар. Әниләр алдында һәрбер бала соңгы сулышына кадәр бурычлы булып кала. Әниләр аяк астында җәннәт дип бушка әйтмиләрдер. Чөнки иң олуг затларны гына шулай тасвирлап була. Әнкәебез безнең, күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен дә олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип иркәләп, сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле, ягымлы әбекәй. Алар сине бик нык яраталар. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча, борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә, бар изгелегең өчен. Оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчен. Мәңге яшә, безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап алып, яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыйдыр, без сиңа гел кечкенә. Кодагыем дигән якын кешемне чын күңелдән матур юбилее белән котлап, иң җылы теләкләрне җиткерәсем килә. Кодагый безнең бик тырыш, бик акыллы хатын. Ул үз тормышында 2-5-легә лаеклы килеш бар вазифаларны да үтәп килә. Менә дигән әни, яраткан хатын, өстәвенә бик олы җанлы әбикәй дә ул. Без кайткан сайын күрешеп, аралашып табыннар артында утырабыз. Аның куллары дөрестән дә алтын, ә җаны бер тынгы белми. Кадерле тормыш иптәше белән алар бакчаларын гөл чәчкәгә күмәләр. Аларның җиләк-җимешләре, яшелчәләре дә елда мулдан була. Өлеш итеп, күчтәнәчкә балаларга да җиткерәләр. Авылда да аларның гаиләләрен нык хөрмәт итәләр. Без дә аларны бик яратабыз. Кодагый, юбилееңда нинди теләкләр сиңа җиткериксең? Әлбәттә, иң мөһиме сау-сәламәт булып, бар канатың кайрылмыйча, балалар, оныклар бәхетенә куанып, 100 яшькә кадәр яшә. Бәла-хаза,
Кайгы хәсрәт дигәннәре сезнең өйне гел шитләтеп узсын. Туган томачаларыңның игътибарын, ихтирамын сизеп яшә. Һәм без дә озак еллар шушылай дус килеш гомер итик. Рәхмәт сыйган серләребез өчен, дөрес киңәшләрең, вакытында җылыткан сүзләрең өчен дә. Кодагыйга 60 яшь, тулды август айында. Димәк, үзе дә гомернең уртасы елгасында. Бәхетле ана да үзе, бик кадерле иптәш тә. Нык яраткан әбекәй дә, шөкер ул 60 яшьтә. Аңа карап сыкланабыз, күзләр генә тимәсен. Кодаларның яннарына бәла-каза килмәсен. Бәхетләрен мулдан теләп, шатлыкларын бирәбез. Бәйрәменә чәчкә тотып, яннарына киләбез. Теләкләрем чын күңелдән барысын да кабул ит. Шул теләкләр хөрмәтендә 100 яшеңә кадәр җит. Хөрмәтле Рәхимә Рәисовна, 60 төрле шатлык алып килә торган бәхетләрдән булсын бу юбилеегыз. Балаларыгыз махсус сезгә дип җырда сайлаганнар. Шуны бергәләп тыңлыйк әле. Яннарыңа бик еш кайтмайбыз. Һәр туган көн саен бу тормышның ыгы-зыгысында кайнайбыз. Газизәнекәй синең йөрәккәйең күпме наз һәм җылы сыйдырган. Араларда чакрымнар булса да, күңел белән сиңа сыйынам. Кошулар кебек тормыш күкләренә, әнкәй кошчы
Айда шақырымнар болса да, күңел белән сиңа сыйынам, күңел белән сиңа сыйынам. Абдразакова Рәхимә Рәис кызының бүген гаҗәеп матур юбилей икәне. Ошбу бәйрәменә аңа бар якыннары да иң якты теләкләрен җиткерергә булып, тапшыруга котлау хатлары язганнар. Шулар арасыннан кызы Гөлсинә, кияве Раил, оныклары Ринар, Илнар, кодагысы Руфия язганында укып китәсем килә. Әни, барыбыз өчен дә ул иң яраткан кеше. Бар дөньяда да бары бер генә була торган олуг зат. Ул безгә гомер бирде һәм без бәхетле булсын өчен бар гамәлен кылды. Әни, һәр баланың беренче кыюсыз адымнарын ясаган чакта яратып әйткән беренче сүз. Әни, авырсынып, ләкин бик яратып һәм тырышып иҗекләп укыр өчен җыйган беренче сыйныф укучысының сүзе. Кемне соң беренче итеп күрә һәм ишетә бу дөньяга килгән сабый? Әлбәттә, әнисен. Әнинең тавышы назлап бишек җырларын көйли. Әнидән нәрсә ул яхшы, нәрсә ул кыйты, явызлык һәм дөреслек төшенчәләрен беләбез. Әни кеше һәр чак баласы янында, авыр мизгелләрендә дә, кәеф төшенкелегендә дә, шатлыгында да ул гел янәшә. Әни иңенә башын куеп, җылылыгын татырга гына ни җитәсең. Әни, ул төннәрен йокламаган фәрештә. Хәтердә минем, беренче сыйныфка зур бантлар бәйләп, кулымнан тотып, минем куркуларымны таратып иткән мизгелләр. Әни минем янәшәмдә гел булды. Дуслар белән мөнәсәбәтләр булдырырга, кирәк чакта киңәшләр бирергә дә ул янымда иде. Әни бүген дә бар хаталарыңны гафу итеп, дөрес юл күрсәтергә ашыга. Син күрмәгәндә генә күз яшын сөртеп алып, йөзеңә карап елмая. Әниебез безнең иң гүзәлләрдән дә гүзәле, кадерледән дә кадерлесе. Котлыйбыз әни юбилеең белән, чын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлләремнән минем бар галәмне бирер идем сиңа китереп. Нинди сүзләр табып котлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Аллам, озын-озак еллар иркәләп әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез. Котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Кода-кодагылар, алар кеше өчен бик якын туганга әвереләләр. Чөнки синең балаң аларны шулай ук әни дип якын күреп атый башлый. Менә кодагыебыз Рәхимәбез дә безнең өчен бик якын һәм кадерле. Ул балаларыбызны бер тигез күреп, оныкларыбызны үстерешеп, безне хөрмәтләп аралашып яши. Гомумән кодагыебыз аз сүзле, ләкин бик олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Аның шул кадәр эчке дөньясы матур, гомердә күңел рәнҗетеп авыр сүз әйтми. Бер кайчан начарлык теләп усал карамый ул. Безнең балаларның юлларын берләштергән язмышка да без бик рәхмәтле. Аларга да бәхет теләп, кодагыга олы саулык, җан тынычлыгы теләп калабыз. Юбилее белән котлап, аңа ни теләгәннәрне, ни сораганнарны кабул булсын инде дибез. Мөмкинлек чыккан саен ешрак аралашып гомер итик. Бәхет дигән чәчәк бигрәк назлы. Аны үстерүләр шул авыр. Тоймабыз да гомер дигәннәре үтеп китеп артта ул калыр. Кодагыйның кайчан барып кермә, корган була тулы табыны. Юатырга сүзе дә табыла. Гел тынычтай сыман бар җаны. Котлап матур юбилее белән изге теләк телибез аңа. Бирсен Раббым озын-озын гомер, җитәрлек исәнлек тә сиңа. Шак каттырып тирә-юньдәгеләр ис китереп гөрләп яшәле. 30дагы сыман дөрләп янып, чәчкә булып матур яшнәле. Көнләшсеннәр дошман дигәннәре, шатлансыннар дуслар, туганнар. Синең сыман матур кешеләр ул, тик 1000 елга берәү туганнар. Хөрмәтле Рәхимә Рәисовна, матур юбилеегыз мөбарәк, табыныгыз тулы һәм түгәрәк булсын. Алда да бары бәхет шатлыкларга күмелеп яшәгез. Әлеге җыр сезнең өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, бу якты дөнья өчен.
Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнекәй, син үзең булган өчен. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнекәй, шатлыгың тулып торсын. Кайгы хәсрәтләр бер вакыт йорт ишеген капмасын. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Әти белән тигез гомер яшәгез әле шулай. Балаларның оныкларын күрергә язсын Ходай. Әти әнигел көчлесез булсагыз иде һәр чак. Безне шулай кылачаеп көтсәгез иде һәр чак. Әти әнигел көчлесез булсагыз иде һәр чак. Безне шулай кылачаеп көтсәгез иде һәр чак. Безне шулай кылачаеп көтсәгез иде һәр чак. Көтсәгез иде һәр чак.